Бүгінгі шығарылышыбыз қодағында Жүши ұлысы Алтын Урданың ұйышу тарихы. Исіміннен өк аңлашыла. Бұл дәулетнің шишмә башы Жүши шәхісіне бәйлі. Үз заманы үшін ғайат нық, һәм құдіретлі дәулетнің саясаты да қызықлы. Біз құраласы тарих 1206 елдан алып 1312 елға қадар периодны үз ішіне ала. Бұл елларда болған вақиғаларны бізге тарих фәннәре кандидаты Илнур Әфәнді Миргалиев тәқдим етер. Демек, Алтын Урда дәулетінің барлыққа келу шартлары? Бұл барлыққа келген біріншіден яулаулар білен, суғыш арқылы, әлбәтте. Аның башында оғында тарихында тұра Шыңғыс ханның зур ұлы Жүши деп аталған. Шығанақларда аның түрліше вариантлар айтылы, міне түркіше Тушида деп айтылы. Исімі Жүшиның енді бүгін күнде көп ғалимлер тарафынан қабыл етілгені Кунак мағынасында. Бұла шөнке ол юлда қойтканда туа, һәм аны Шыңғыс хан қаршы алғаш, демек Кунак деп әйткен деп айталар енді. Әлбәтте Жүши бойынша сөйлешкенде шундай мәселе шығаның Шыңғыс ханның ұлы булдым екен, юк мекен деп. Һәм менә бу монголларның яшырын тарихында да ул турыда гаиләдә сөйләшелгәндә барыла. Шыңғыс ханнан кем кала дигәннән соң Шыңғыс хан урынына Жүшине тәкъдим итәргә уйлаганда башка уллары, мәсәлән, Шәгатай каршы чыга. Ул чөнки Миркит әсире, Миркит, ягъни Шыңгызның улы түгел мәгънәсендә әйтә. Әмма шуңа карамастан Жүши Шыңгызлар арасында бик авторитетлы кеше булган була. Һәм иң беренче Шыңгыз ханның яуларында ул гаскәр башында да йөри. Һәм менә 1207 елда урман халыклары дип атала инде ул Иртыш буена барган җирдә. Андагы халыкларны буйсындыра һәм Шыңгыз хан аңа үзенең улысы итеп, ягъни үзе идара иткән, әлбәттә Монгол империясы эчендә, әмма Шыңгыз менә улларына иң беренче улус буларак Жүшига бирә. 1207-дә улус Жүшидің инде менә Жүши улусы соң Алтын Урдага әйләнгән бу дәүләтнең тарихын күрә алабыз, тарихын башлап җибәрә алабыз дип әйтеп була. Жүшиның тагын бер як кызык менә соңыннан яхшы бер эз калдырган дип әйтик, аның зур бер гаиләсе булган була. Шыганаклар аның 40 улы булган турында сөйләнелә әйтә. Әмма менә Рашидаддинда без күргәнебез кадәрле Җәмгыять тарихта 14, шуа Баҗгана генеалогия буларак махсус төзегәндә 15 улын ул аны күрсәтә. Әлбәттә кызлары турында белмибез ни кадәрле булганын. Менә ул 15 улы зур бер гаилә төзи Жүши. Соңыннан Шыңгыз хан белән араларында ниндидер бер проблемалар киткәнен дә күрәбез. Ул шыганакларга булай гына кермим дә бер, чөнки ул белән әтинең арасында проблеманы ул бит зур сәясәткә китерә. Шуңа күрә шыганакларга кергән икән, демәк ки, монда ниндидер бер проблема булган аңлашыла. Монны да шунда күрәбез, мәсәлән, Шыңгызның уллары соңыннан оныклары да бай илләрне яулап ала. Жүши Көнбатыш Себернең Алтай буйларында бай булмаган, әз булган һәм күчмә тормыш белән яшәгән халыклар белән генә идара итә. Һәм Шыңгыз белән арада проблема киткәнлеге сөйләшелә. Шуннан соң тарихчылар төрлечә әйтә, 1225 я да 1227. Мин үзем күбрәк 1225 датага елга карыйм. Анда Жүши үлеп китә. Үлү белән дә менә күп бәхәсләр бар, шыганакларда да бу турыда әйтелә. Шундый сорау туа, бәлки Шыңгыз хан үзе үтертте микән дип. Ничек кенә булмасын, Жүши үлә. Рәсми шыганакларда инде менә Монгол империясының яклы язылганнарда әйтелә, ул ау вакытында аттан егылып төшеп үлде дип әйтелә. Ничек кенә булмасын, Жүши үлгәннән соң аның балалары әле бәләкәй булган була. Соңыннан менә тарихи шыганакларда аларның Көнбатыш яуларына кадәрле кайда булганнары турында бик бездә информация юк, шыганакларда да бу турыда юк. Әмма 15 гасырда язылган, соңрак язылган шыганакларда без күрәбез, менә алар турында әйтелә инде. Жүшинең уллары баралар Шыңгыз ханга, кем әтиләреннән соң кем башлык куя, аны Батуны куя, Бату исемле Батый дип бездә билгән мәшһүр Батыйна. Зур улы Урда булган була, Урда ишендә дип әйтәләр. Ул зур булса да, менә Менекеш Бату җитәкләсен безнең улысны дип әйтә инде. 1230 елларда менә беренче Шыңгызлар пан-монгол дип әйтелә инде, ягъни бөтен империя белән яулар
турында карар кабул ителә, менә кайсы якка барабыз бүген дип. Ул курултай үткәрелә һәм ул курултайда карар кабул ителә көнбатыш инде походы дип әйтелә. Ул бөтен шыңгызыйлар катнашырга тиеш булган була, ягъни үз гаскәрләре белән панманголик дип әйтәбез инде. Башына менә жушиларның Жуши улусының башындагы Бату куела. Ул вакытта калган булган була Угедей, Шыңгысханның улы. Ул карар кабул итә инде, үзенең улларын да җибәрә, бөтен бу гаскәр башына Батыйны куя. Менә сугышлар вакытында, бу көнбатыш сугышлары вакытында без күрәбез башка шыңгызыйлар белән Батуның арада кийинкерлек ситуациялары булганлыгын, мәсәлән, Шагатайның уллары белән, Угедейның уллары белән, ул бу турыда хәтта калган Угедейгә шикаят яза. Ничек кенә булмасын, менә бу көнбатыш яулары нәрсәгә китерә? Олус Жуши дигәнебез менә бу Алтын Урда дип аннан соңыннан танылган бу дәүләт. Менә яңа территорияларында Алтын Урда буларак танылган дәүләт яңа җирләрдә яңаша бер сулыш ала дип әйтик. Чөнки Жуши вакытында ул Иртыш буйлары гына, соңыннан аның берилеше Монгол империясына алына, беренче Жушиның олысы дип әйтик. Берилеше генә Алтын Урда территориясына кергән, әмма ул аңлаганыбызча Алтай буйлары Алтын Урданың бер вакытта да мәркәзи җире булмаган. Ә менә мәркәзи җире Түбән Идел, Урта Идел, Крым өсләре, Кара диңгез буйлары, менә бу Казакстан дагылары, Көнбатыш Казакстан дагылары, менә бу Алтын Урданың төп җирләре әйтик, менә Көнбатыш походыннан соң гына барлыкка килә. Әмма Угедей үлеп китә, аның урынына менә бу Көнбатыш походларда киеренкелек чыгарган Гуюк дип, Көйүк дип инде бүген татарча әйтсәк, ул калганлыкка күчә, алар Бату белән бер-берсенә душманлашкан булалар. Хәтта шундый хәлгә килә, алар бер-берсе белән сугышырга әзерләнәләр. Бату гаскәр әзерли. Көнбатыш походлары әлбәттә туктатыла артык. Монда бу территорияда Бату беренче Жушилар алар бик актив дәүләт кора башлыйлар. Ягъни дәүләт корабыз дигән нәрсә дигән сүз, алар мондагы җирле элита белән аңлашалар, әмма турыдан-туры идара. Кайсыдыр җирләрне вассал, мәсәлән, урыс җирләрен Алтын Урда территориясенә керә, әмма шул вакытта үз князьларын калдырып вассал шикеллендә, ягъни ярлык аша идара итү була. Кайсыдыр җирдә турыдан-туры үзләре идара итә, мәсәлән, Болгар җирендә турыдан-туры Алтын Урда үзе әмирләре идара иткән. Кайдадыр шәһәрләр төзү, ягъни дәүләт кора, дәүләтнең төрле институтларын кора башлыйлар. Һәм менә бу Монгол империясында калганны да кабул итмәй Бату. Әмма Бату турыдан-туры Монгол империясыннан аерылып чыга алмаган. Ул Угедей белән Шагатай нәселләрен корытып бетергәч, Шыңгыз ханның кече улы Тулуй нәселен дәүләт башына китерә. Төрки-Монгол системасында уң кул, сул кул дигән төшенчә бар. Сул кул һәр вакыт икенче урында. Беренче уң кул булып санала. Батуга да Монгол империясы башына утыру тәкъдиме әйтелгәч, ул нәкъ менә правитель, ягъни уң кул, Көнбатыш өлешенең каганы була, һәм бергә без бөтен империя белән идарә итәрбез дип аңлашалар. Бу килешү Бату үлгәнчегә кадәр дәвам итә. Ягъни Алтын Урданың беренче идарәчеләре параллель Монгол империясының да идарәчеләре булып саналган. Әле бу империя периоды. Соңыннан Бату бик актив дәүләт төзү өстендә эшли. Чөнки һәр дәүләтнең үз милли максатлары була. Бату һәм аның туганнары бик янында актив булышалар. Мәсәлән, соңыннан үзе дә Алтын Урданы җитәкләгән Берке, ул бик актив Батуга ярдәм итә. Һәм менә Бату нишли? Шыңгызыйлар белән проблема киткәч, Шыңгызыйлар моннан гаскәрләрен ала, көнбатыш яулардан соң. Һәм Батуның әлбәттә бу Центральная Азия дибез, Урта Азия түгел, менә татарча барсында Урта Азия дибез, Алтай буйларындагы менә ул килгән төрки-монгол кабиләләр, именно гаскәр буларак килгәннәр, алар эскалалар, монгол дип исем астында булган менә бу кабиләләр, ул гаскәрләр эскала. Бу нәрсәгә әйтә? Бату җирле халыклар белән, җирле кабиләләр, җирле бу көчләр белән, элита белән уртак тел табарга мәҗбүр була, ягъни табарга тиеш. Һәм Алтын Урда элитасына менә бик күпләп шул Кыпчаклар белән бәйле, башка төрки кабиләләр белән бәйле, Кавказ халыклары белән бәйле әмирләр керә. Һәм ягъни җирле элита да Алтын Урданың элитасына әйләнеп китә. Монголлар белән килгән элита гына түгел, менә җирле элита да кирип китә.
Әлбәттә, да Болгар, Кыпчак, буларны күз алдында беренче очракта тотарга кирәк. Көнчыгыш Кыпчакларны, мәсәлән, Хорезм белән бәйле дип әйтегез. Һәм Бату тиз арада икенче бер зур актив эшкә керә, ул дәүләтләр, шәһәрләр төзү. Шәһәрләр менә басып алынган, җимерелгән шәһәрләрне торгызу тиз генә башлана. Әйтик, мәсәлән, Алтын Урданың составына кергәндә инде Идел Булгарының баш каласы Биләр җимерелгән була, Биләр шәһәре саклана, әмма башка җирдәрәк корыла, бәләкирәк шәһәрәк буларак. Булгар менә Алтын Урдага кадәрле ул бәләки генә бер кальга шикеллендә генә булган. Алтын Урда вакытында ул зур бер шәһәргә әйләнә. Моның янында Түбән Иделдә һәм далада яңа шәһәрләр барлыкка килә. Менә ул әле кадәрле булмаган, Батуга кадәрле булмаган әйберләр төзелә идек. Менә зур шәһәрләр барлыкка килә. Алар нинди урыннарда төзелә? Әлбәттә, кайдан идара итәргә җайлы, гаскәр торган урын әйтик менә. Логистикасы яхшы булырга тиеш, кайдан җиңел идара итәргә. Икенче очрак, әлбәттә, алып сату менә трансконтиненталь алып сату юлы, ефәк юлы дип тә билгеле. Ул үткән юлларны контрольдә тоту, аннан саклау, аларны үстереп җибәрү, аларга шартлар тудыру һәм аннан әлбәттә үзенә файда чыгару. Налоглар аша, әлбәттә, алып сату аша. Менә андый җирләргә зур шәһәрләр кора башлый. Соңыннан Бату үлеп киткәннән соң, аның улы Сартакны, Менгу, менә аның соправитель дип әйткәнебез инде Монгол империясында алар куеп карыйлар. Әмма аннан оныгы да куелган дигән чыганакларда ул акчаның куелганы сөйләнелә. Әмма алар бер кыска бер период вакытында гына куела һәм шуннан дәүләт белән идара итә алмыйлар. Niye үлеп китәләр? Үлемнәре дә юлда үлгәнлеге яда үтерелгәнлекләре турында да сөйләнелә. Әмма ничек кенә булмасын, алар сәяси тормышта аларның роле булмый инде. Килә Алтын Урданың башына, жушиларның башына Бәркә дигән. Ул инде мәшһүр безнең менә эпик әсәрләрдә дә, соңыннан язылганнарда да Бәркәнең аның бик күптеге мөгъҗизәләр күрсәткәнлеге, бик дини булганлыгы, суфи булганлыгы турында, Бәркә турында аның вакытында ук инде исламлаштырылган, шундый тарихы язылганлыгын беләбез. Менә ул мәшһүр Бәркә килә. Бәркә бик актив булган була, ул бик тышкы сәясәттә дә бик актив. Мәсәлән, аның ул иң беренчеләрдән әйтик Хулагу Ираны белән көрәшне башлата, хәтта сугыш хәленә киләләр. Үтәмеш Хаҗида, мәсәлән, соңына Абдулгафар Кримида без күрәбез, менә мөселманлаштырылган, аның аналыкларын да башка ислам дөньясында күрә алабыз. Шундый тарих аңлатыла. Бәркә Хулагулар белән сугышка керә башлагач, ничек сугышка керә? Алтын Урдадагы бу монгол элитасы Хулагуны Алтын Урда башына китерергә, жушиларны бетерергә, шундый тәкъдим белән чыккач, алар жушиларның менә дәүләтне көчләндерергә кирәккән, үзләренең династиясын утыртырга кирәккәнлеген аңлыйлар. Әмма көчләре әлбәттә җитми, чөнки Хулагул вакытта инде Багдадны яулап алган, бүтән Шыңгызый дәүләтләреннән җыелган гаскәр башлыгы буларак та беренче билгеле, ягъни анарда иң күп гаскәр, жушиларда андый яулап өчен җыелган гаскәр түгел, үзенең дәүләтенең халыктан җыелган гаскәр белән генә. Һәм менә ул Үтәмеш Хаҗида бик кызык аңлатыла, жушилар ышанмыйлар, башкалар ышанмыйлар Бәркәнең Хулагуны җиңәчәгенә. Бәркә инде әйтә, әйдәгез минем белән барыгыз, әгәр мин җиңсәм, минем белән буласыз. Һәм тау башыннан алар өстенә бер үзе ат белән төшә, һәм бүтән гаскәрне куып җибәрә. Соңыннан инде Алтын Урданыкылар да дошманның качканын күргәч, дошманны җимерәләр һәм әсир әсирләрдән сорыйлар: "Нигә качтыгыз? Бер генә кеше бит сезгә килә иде" дип. Алар әйтә инде: "Юк, аның артында яшел киемнәрдә бик зур гаскәрләр килде, ягъни фәрештәләр гаскәре килде." Бу да инде Бәдер сугышындагы тарих белән ничектер теге аваздаш дип әйтик. Менә ул тарих утыртыла, әлбәттә, бу теге мөгъҗизәләр шикелле аңлатыла, Бәркәнең изге икәнлеген күрсәтер өчен. Менә бу фәрештә гаскәре белән хәтта Бәркәнең идара иткәнлеге итеп күрсәтелә ала. Шунда Бәркә зур сәясәт
алып барган Хулагулар. Андан соң Монгол империясы таркала башлый ул вакытта. Менгу өлгәндән соң аның урынына Арик Буга белән Хубилай көрәшә башлый. Арик Буга ул аларның Арик Буганы каган итеп чыгарга уйлыйлар. Әмма бу вакытта Монгол империясы ике зур гаскәр җыйган була. Берсе Багдад халифәтенә каршы, берсе Көньяк Кытайны басып алып бетерергә. Менә Көньяк Кытайны басып алып бетерергә Хубилай башында булган була. Алар бөтенесе бер туганнар. Көнбатышка Хулагу җибәрелгән була. Менә алар Мингу өлгәннән соң икесе дә зур гаскәр башлыклары яңа территориялар басып алганнар. Әлбәттә алар бүлешәселәре килми, властьны үзләрен куласларында тотасылары килә, үзләре дәүләт корасылары килә. Хубилай инде мин каган булачакмын ди. Каган буласы килә, әлбәттә Арик Буга белән араларында сугыш китә. Бу карарлар әйтик жушилар белән аңлашманы үтеп киткән, алар кысылмаганнар бу эшкә. Ягъни жушиларның интереслары димәк ки монда юк. Шуңа күрә Берке нәрсә эшли, ул Арик Буга ягын тота. Арик Буга гаскәр белән булыша. Турыдан-туры Хубилай белән сугышмаса да, Хубилайга каршы сәясәтен алып бара, гаскәр белән ярдәм итеп, һәм Шагатай улусын бер өлешен үз контролына ала, Хулагу белән сугыша. Шуңа күрә Монгол империясын җимерүчеләрдән дип, системалы рәвештә контрольле җимерүчеләрдән җимереп Алтын Урданы көчләндерү, аны бәйсезлеген арттыру өстендә бик зур эшләр эшли Берке. Әмма Берке үлеп киткәннән соң да бу сәясәт дәвам итә. Әлбәттә ул исламлаштыру өстендә дә бик актив эшләгән була. Мәсәлән, Абдулгафар Карими яза, ул бөтен Татарстанны ди ул вакытта Алтын Урданы Абдулгафар Карими Татарстан дип атай. Бөтен Татарстанны мөселман ясады ди. Әмма бу нәрсә дигән сүз рәсми дәүләт дини игълан итте дигән мәгънәгә килергә тиеш. Әмма Берке аны эшләми, әлбәттә рәсми итеп исламны кертми. Әмма тире ягында, мәсәлән, шыганакларда күрсәтелгәнчә, мөселманнардан гына тоткан гвардиясы булган була. Аларда инде атлы гаскәре, кылычы, бүтән уклары һәм намазлык йөрткәннәрен аңлатыла, бергә бөтенесе намаз укыганнары, ягъни мөселман гвардиясын төзегән мөмкин. Тикшерүчеләр монда инде нәрсәгә игътибар итә? Беренче джушилар менә кемгә таянырга булаймы? Иң беренче кемнәргә таяна алачаксың? Таянуны инде алар вакытында, бату вакытында аңлыйлар, мөселманнарга таяна башлыйлар. Чөнки беренчедән инде Идел Булгары, аннан соң Хорезмнан килгән бик мөселман илтесе, һәм әйтергә кирәк, бик ихтимал мөселман халыклары менә жушилар тарафын тотканлыгы аңлашыла инде. Шуңа күрә алар ислам диненә дә булышканнар, мөселманнарны да үзләренә якын айтканнар. Алып сатучылар күбесе мөселман булган. Шуңа күрә ул экономик яктан да булар өчен файдалы бер. Шуңа күрә ислам динендәгеләрне бер якын айталар. Һәм Беркедән соң да мөселман булмаган ханнар килә. Алар да исламны кире какмыйлар, булышалар. Ислам үсү дәвам итә, шәһәрләр мөселман облигында дип әйтик, мөселман шикелендә төзелү дәвам итә. Ягъни ислам көчәйгәннән көчәя бара. Әмма рәсми дин буларак таратылмый әле, рәсми дин буларак игълан ителми. Беркедән соң килгән ханнар, әйтик, мәсәлән, Мингу Тимур, ул инде Берке ханның сәясәтен шулай актив дәвам итә. Әйтергә кирәк, Берке хан, мәсәлән, Булгарда беренче ул вакытта акча сугу, ул инде сюзеренның эше. Ягъни хан булсаң гына суга аласың. Берке беренчеләрдән акча суга, үзенең тамгасы белән суга. Ягъни бу нәрсәне күрсәтә, инде ул Монгол империясы Арик Буганы да, Хубилайны да кабул итмим дигән сүз. Мингу Тимур бу эшне тулысынча нокта куя. Ничек нокта куя? Беренчедән үз исеменнән акча суга башлый. Икенчедән Таласта, бүгенге Кыргызстанның төньяк өлешендә инде, Казакстан белән границада, менә Талас буйларында, анда Кырылтай коралар. Кырылтайны Хубилайга каршы коралар, Хубилай һәм Хулагуга каршы, менә бу ике туганга каршы. Алар, мин алдан әйткәнемчә, менә жушилар үтерткән Шагатай һәм Үгедей нәселеннән калган кешеләрне китереп, аларның улусларын яңадан барлыкка китерәләр. Бу нәрсәне күрсәтә, тулуйларга каршы инде, бу Шыңгыз ханның нәселе тулуйтлар, менә Хубилай һәм Хулагуның бабаларына каршы яңадан сәясәтне
кире кайтаралар үз куллары белән әйтик карар кабул итәләр. Моннан соң без бер-беребезнең шикләребезне таныйбыз, бер-беребезне хан буларак таныйбыз дип Корылтайда шундый карар алалар һәм 1269да рәсми буларак Алтын Урда бәйсез дәүләт дип без инде 700 ел еллыгында игълан итеп үткәрдек. Менә рәсми тамамлананың дәүләт булып формалашуы. Алтын Урданың без биниһая киң вә зур булганын беләбез. Тарихчылар мәгълүматлары буенча, Жүшилар мәмләкәте һәм аңа бәйле дәүләтләр биләмәсе тагын берничә гасырдан соң барлыкка килгән Русия империясының һәм соңрак аның дәвамы булган СССРның территориясына туры килә яза. Аның халкы да төрле этник төркемнәрне берләштергән һәм шактый чуар булган. Анда хәзер безгә билгеле барлык халыкларның да бабалары яшәгән. Ягъни дәүләтнең шикләре дә үз эченә бик күп кабиләләрне җыеп киңәя. Монгол империясы дип әйткәч инде шуңа игътибар итәргә кирәк. Шыңгыз хан башлатып җибәрә яңа дәүләт коруны. Әйтергә кирәк, менә дала, ул вакыттагы Азиядагы далалар, анда төрле үзен хан дип, каган дип бик күп кабиләләр үзләренә ул исемне йөрткәннәр, әмма бердәмлек булмаган. Әйтик, борынгы төрки каганатыннан калган, уйгур каганаты, кыргыз каганаты, татар дәүләтләреннән калган системалар билгеле, хан булу, структурасы билгеле, әмма бердәм дәүләт булмаган, бер-берсе белән кел сугышып торган, шундый кабиләләр булган. Шыңгыз хан инде буларны берләштерә башлый. Һәм берләштергәндә дә, менә соңыннан клан дип тә әйтәбез, кабиләләрне бутый. Мәсәлән, җиңелгән кабиләләрне тарата башкаларга. Гади халык кешеләр арасыннан әгәр дә яхшы итеп хезмәт итә, үзенең батырлыгы белән күрсәтә, ничек аларны үстерә, үзенең Кишиктин дигән, ягъни үзенең гвардиясы барлыкка килә. Алар бөтен әмирләрдән дә минем өстенрәктер ди. Яңа бер система кора һәм бүтән бөек дәүләтләргә дә ул тәкъдимнәр ясый башлый. Я буйсын, я басып алам. Соңыннан дәүләт буларак формалашу һәм бүленү ул оныклары вакытында барлыкка килә. Шыңгызның менә Бату, Берке, мин аңлатканым, менә булар барсы да оныклары. Монгол империясы менә Шыңгыздан соң тагын да зур җирләр басып алына. Монголия гына түгел, көнбатыштан алар барып җитәләр. Дунай буена, Адриатик диңгезгә кадәрле. Хәтта әгәр дә үгедәй үлгәнлеге хәбәр килмәгән булса, алар бәлки Европаның тагын да зур өлешен басып алган булырлар иде. Алар ул вакытта Венгр дәүләтен тулысынча иң зур ул вакыттагы Көнчыгыш Европадагы дәүләтне җимереп, басып алып бетерәләр тулысынча. Әмма үгедәй үлгәнлеге турында хәбәр килгәч, Көнбатыш поход туктатыла һәм Европа сакланып кала инде, басып алынмый дип әйтик. Менә Көнчыгыш өлешләрендә алар Анатолиягә кадәр, бүгенге Төркия территориясе, ул вакытта Сәлҗүк дәүләте булган була, аларны басып алалар. Африка кадәрле чыгарга телиләр, әмма анда соңыннан Мәмлүк дәүләте Айнжалут дигән сугышта менә бу Хулагу гаскәрләрен җимерә һәм туктатыла. Мәмлүкләр белән соңыннан сугышлары дәвам итә, әмма басып ала алмыйлар. Көнчыгыш өлештә алар Һиндстанның төньяк өлешенә кадәрле, хәтта Индокитай территориясына кадәрле монгол гаскәрләре барып җитә. Кытай территориясе басып алына, Тибет территориясе, хәтта менә бүген аларны диңгезләрдә таптылар, корабльләрне. Японияны басып алырга барган гаскәрдә камикадзе сүзен без бүген бик яратабыз, ишетәбез фильмнарда, ул теге романтика белән бәйле, ул теге җилне билгеле булган, җимергән, ул корабльләр барып җитә алмыйлар, штормга эләгәләр һәм бүгенге көндә ул урын табылды. Аннан инде диңгез археологлары күп әйберләрне чыгаралар, аның хәтта музейлары бар. Япония керә алмый дип әйтгәндә, менә Корея, Кытай территорияларын бөтен җирне басып алалар. Төньяк өлешендә инде әгәр дә карасак, менә ул вакыттагы Айкумен инде кешеләр яшәгән. Төньяк өлештә әлбәттә мөмкин аны Төньяк океанга кадәр дәвам итәргә, әмма менә зур бер полоса барган күчмә угыр халыклары бүгенге көндә билгеле булганнар. Алар барсы да Алтын Урда составына, теге нидә инде Алтай буйларында
үз Монгол империясына кірген территорияларда ясак төлеп тұрған, ул дәүләтләр белән актив бергә, мәсәлән, ул вакытта иң акча китерә торган дип әйтик инде, казнага иң зур акча китерә торган, ул күн, теге тире, кыйммәтле җәнлекләрнең теге тиреләре сату. Менә аннан килгән ул халыклар ничек булса да бу дәүләтләр белән алыш-бирештә, элемтәдә булганнар. Шуңа күрә күз алдыбызга китерәбез инде Евразияның төп өлеше Монгол империясына кергән була. Димәк, Алтын Урданың шикләре. Балканнан алып бүгенге Украина территориясында булган Кара диңгез өстендәге далалар, Днепр, Дон җирлекләре, булар барысы да Алтын Урданың уң кулы булып саналган. Рус князьлекләрен карталарда аерым төс белән билгеләсәләр дә, алар ярлык ярдәмендә турыдан-туры ханга буйсынып идарә иткән. Урта Идел, Иртыш буйларына кадәр Көнбатыш Себер, Казакъстанның Дала өлеше, Туркмения территориясе Алтын Урдага кергән була. Кавказда иң көнчыгыш шәһәре Дербент шулай ук Алтын Урданыкы. Ә инде бу зур дәүләтнең мәркәзе Түбән Иделдә Сарай шәһәре булган. Мондый зур биләмәләрдә яшәгән халыклар белән танышыр чак та җитте дип уйлыйм. Шулай ук аларның диннәре дә кызыксындыру тудыра. Яулап алганда ук күрәбез, Кыпчаклар белән монголлар сугыша башлый. Монгол, татар дип инде алар фиксировать ителгән теге язма чыганакларда. Анда менә Калка сугышында без күрәбез, урыслар белән сугышканда, башта аланнар белән сугышканда, татарлар әйтәләр менә Кыпчакларга, без бит сезнең белән бер халыкбыз, ягъни бер телдә сөйләшәбез. Бу нәрсәне әйтәсем килә, менә төрки-монгол дип тә танылган менә бу далада яшәгән төркиләр, алар үзләрен бердәм халык итеп хис иткәннәр дә инде. Дәүләт шикеллендә формалашканнан соң, татар исем астында бик җиңел формалашып китәләр. Әлбәттә, элита буларак килгән монгол телендә сөйләшкәннәр, алар тиз арада эреп бетәләр, тел мәгънәсендә тиз эреп бетәләр. Әлбәттә, моның өчен ислам диненең дә утыруы, бергә яшәү, ул бит бөтенесе интеграция ул вакытта да булган. Мәмлүк дәүләтендәге язган Аль-Калкашанди, аларны әйтә, менә алар татарлар Кыпчак җирләрен басып алдылар да, һәм бер халыкка әйләнделәр, табигатьләре бер шикеллендә әйтә. Антропологик яктан да бер халыкка әйләнде мәгънәсендә әйтә. Бу нәрсәне күрсәтә, менә Алтын Урданың төп халкы төркиләр, татар исем астында язма чыганакларга кереп калган һәм соңыннан да татар халкы буларак формалашып бүгенге көнгә килеп җиткән. Менә бу халык төрле төрки нигезендә бер халыкка әйләнә. Бүген инде государство образующее дигән термин кулланыла. Менә ул термин шикелендә әгәрдә төп халкы дип әйтсәк, инде менә Алтын Урданың, алар менә татарлар, төрки телле, төрки татарлар була. Әлбәттә, Алтын Урданы империя дип тә атыйбыз. Чөнки анда дәүләт шикелендә вассаллары да булган, турыдан-туры идарасында да булган, һәм төрле халыклар да булган, һәм төрле диннәр булган. Әлбәттә, беренче урында без куябыз инде урыс җирләрен. Урыс җирләрендә Алтын Урдага кадәрле, батыга кадәрле үк инде христиан дине бик каты тамыр җибәргән була. Монда инде үз митрополитлары булган була, ягъни христиан дине үз структурасы белән утырган була. Князь системасы утырган була. Алтын Урда ул системага тотынмый, җимерми. Әлбәттә, менә үзләренең ярлыклары аша идара ителгән бу князь системаларын бер билгеле бер системага сала, ул Алтын Урданың мәнфәгатьләреннән чыгып кына эшләнелә. Ә менә христиан диненә инде карасак, Алтын Урда ханнары иммунитет ярлыклар бирә. Ягъни аларның байлыгы, җирләре сак астына алына, аларның статусы кул астына алына, һәм урыс князьләре аларга тия алмый. Анда кадәрле, мәсәлән, үтерүләр дә булган, аларны урыннан алып ташлау да булган. Алтын Урда вакытында мондай бер юк. Ягъни христиан динендәге булган менә бу иерархиясында булган кешеләр, алар хан сак астында булганнар. Һәм әйтергә кирәк, Алтын Урда вакытында христиан дине тагында тирән тамыр җибәрә, халык инде тагында христианлашу, христианлык тагында ныграк үтеп керә халыкка дип әйтик. Һәм менә Алтын Урда ханнары Сарай шәһәрендә Сарай епархиясы дип, соңыннан урыс епархиясына кереп бүген көндә дә сакланып калган. Крутицкий епархия дип хәтерлим хәзер. Үз Сарай шәһәрендә епархияны тоткан.
şirkevlerin tutkan, yani kil sen gıybadetinin işle birinin problemi yok. Bunun yanında eytik Kafkaz'daki halklar, bugün Müslüman olarak tanılgan, Müslüman olgan indi bugün aktif Müslüman halkları, Tönyak Kafkaz halkları ol vakitte kübüsü Hristiyan olgan bulayla. Onların dinine de tiyilmi. Sonundan Buddhist dininde bulganlar, sonundan eytik Mongol halkları 16-17-18'de bir katı Buddhizm küçeyip gite Mongollarda bile bizeymi. Ama orta asırlarda da birinci Şıngızılar çıkkanda da Budda dini, Buddhizm olar arasına kire başlayıp. Mesela Kıtay teritoriyasında idare etken ögedeyi nesilinden Kadan üzü Buddhizmni kabul ete hem olardan Budda dini başındaki pandit deyip atalgan dolarını ala da birisini soylap alıp bu tüp bula bizning deyip Buddhizmni tarata başlay. Hem Altın Urdanın Tüben İdil'deki var hanlar kömülgen yerler var. Bugün günde de onların mavzoliylari fundament şekilde, negiz şekilde gene saklangan edi. Anda da biz göremiz Buddhizm kanunlarına göre kömülgen, Buddhizmning izlerini göremiz. Arkeologik materialda da göremiz. Yani bu Mongol imperiyası bilen kelgen elit içinde de bigirek Buddhizm dininde bulganlar Özbek hanга kadarlı bigirek de Budda dininde bulgan kişiler bigirek de elitada da saklangan bulganını göre alabız. Elbette indi mejusilerge kelgende mesela şuluk Sibir halkları Tengri dininde bulgan köşme halklarda ul hali İslamlaşkandan soň da kalgan bula şanında indi Özbek han hem mesela soňundagy han kelgen idigey wagtynda yazma çaganaklarda görgenibizçe olaryny islamlaşdyruu haman da dowam etken. Eytik Sibirde Kuchum hannyň Sibirni islamlaşdyruu turunda bilebiz. Bu derseni kürsete mejusilerge tiyu jebirlöw bulmagan, alaryny islamlaşdyruu, islamga kitirүү elbette bulgan indi ol. Dinni bitirүү üstünde nindidir gazavat şekilinde bir andy nerse bulmagan. Niye için bu bulmagan? Sebeplerinden korasak, birinci şurakta elbette Şıngızılar, alar her kimge tolerant koraganlar, viraterpimiz degan şekilde alar tolerant bulganlar. Mühim bulgany sen nişik hizmet etesin, nişik sen төлейсің, sözleringe nişik buysanaсын, senin problemi anda bulmasın. Dining ol senin işin. Eşki dünyaya kısılmıyoruz. Şonda şekilde bulgan. Sonradan şunu da aytırga kerek, bugün günde İslam degеш, İslam küçlep mecbur ete turgan bir din degan bir düşünçe bik aktif kirip keteymiz. Smilarda da bik göremiz. Şonunda İslam dininde dinde küçlüğü yok degan sözeymi hadis ayetlerden biz görgenibizçe din mecburiyeti yok İslamda. İkinci bir İslamga kirdin iken, mınsı iki bir kirdin iken, İslam'ı tanıdın iken elbette namaz oku, başka ibadetlerini işle, kurbanın çal, dinini tut, mınsı var. Ama kirmedin iken o senin işin. İslam dini de bir tolerant din. Şuna göre bu ikisi de birleşkenden sonra elbette o tolerantlık devam etken. Elbette üçüncü bir min dersene kitiredim ol imperiya. İmperiya bulgaç türlü halklarını idare etesin. Nindidir bir dinine gene bastırıp bir ideologiya gene sen elbette devlet dinin üzerinde bulurga mümkün. Mesela bu şırakta İslam dini. Ama sen bir imperiya iken o vakitte bir kimle mecburiyeti almışsın. Eytik Rus devletlerin tileseler alar bütünüsün Müslümanlık kavdarırga tırışırga mümkünler idi. Ama bu imperiya bulgaç şu Rus knezleri eytik bir gene de Tatar hanlarına karşı çıkmaganlar, soğuş baş kötermegenler, bu evri bulmagan. Demek yaxşı hizmet etkenler, yaxşı bu sistema içine kirgenler, eytik Altın Urda hanlarının gvardiyasında bulganlar. Mesela bar şunda işler, Altın Urda elitisi degende, anın içinde Rus devletlerinden çıkan knez ulları, knezlarının da elitaga kirgeni, gvardiya içinde bulganlıklarını görüyoruz. Şuna göre yani bu bütünü sağlar bu sistema içine kirgen, hem din de küçlüğü bulmagan, mecburiyeti bulmagan. Tiller boyunca kelgende de elbette anın tüp halkı degenimiz bu Türkiye Tatarlar. Anda da türlü diyalektlarda elbette söyleşilgen. Eytik ol diyalektlarda halk formalaşu 19-20 asır başına kadar devam etken. Ama bar bit edebi til, edebiyat, dini kitaplar. Anda nindi dil kullanılgan. O elbette diyalekt üstünde, nad diyalekt ne demek biz? Diyalekt üstündeki ol nindi til bulgan, bu anı Pavorski Türkiye, İdil Türkiye deyip de
татар исемен кулланырга ярамаганда бигрәк Әнвәр Нәҗип кертеп җибәргән терминнар инде ул. Менә андый бер тел барлыкка килә. Аның телендә әгәр дә квалификациясын карасак, менә буның классификациясын карасак, бу телнең ничек нинди телгә нигезләнгән. Әлбәттә Кыпчак теленә нигезләнгән. Аның традициялары менә бу Караханит уйгурлар белән бәйле. Бу Шагатай теле дип менә бүген көндә дә кирип калган. Тимури дәүләтендә бик каты үсеп киткән Шагатай теле бүген үзбәк теле мәсәлән, дәвам итә ул Шагатай традицияларын. Анардан аермалы буларак Кыпчак теленә якын булган. Бу тел нигезендә яңа тел формалаша. Ул телне ничек атаганнар? Әлбәттә мин әйттем, менә Идел Төркия дип тә бүген әйтәләр. Әмма безнең кул астыбызда бар менә Кодекс Куманикс дигән әсәр. Ул инде ике өлештән тора, бер өлеше аның мәсәлән сүзлек. Икенче өлеше анда төрле гимннар да язылган, төрле табышмаклар да язылган, сүзләр тәрҗемәсе дә килгән һәм анда татар теле. Бу телнең татар теле икәнлеге татарчага тәрҗемә ителде, көнелде татарчага. Ягъни татар теле дип аталган. Димәк, без күрәбез инде ул вакытта ул инде бу тел татар теле дип аталган. Әлбәттә, урта гасырлар өчен менә бу теге милли исем белән кушу ул бит актуаль булмаган. Теге гомуми төрки дип сөйләгәннәр, мин мөселман дип сөйләгәннәр. Әмма шул ук вакытта, димәк, киң даирәдә аның исеме татар теле дип әгәр дә булай фиксироваться итик инде. Димәк, ул шулай татар теле булып дәвам иткән дә инде. Соңына ул телнең татар ханлыкларында дәвам иткәнен күрәбез. Әлбәттә, Крымда мәсәлән Османлы тәэсираты бик көчле була. Әмма шул ук мәсәлән Казан ханлыгында ул тел шул тел нигезендә, Алтын Урда теле нигезендә үсеп китә. Күбрәк исламлаша, гарәп-фарсы сүзләрен, алынмалар күп керә. Структурасы белән әмма шул тел дәвам итә. Һәм ул соңыннан да яңа гасыр, яңа урыс дәүләте эчендә татарлар формалашканда да шул тел нигезендә безнең тел формалаша, әдәби тел буларак дәвам итә. 14-нче гасыр урталарында башланып киткән тәхет өчен бер туктаусыз көрәш, төрле өлкәләрнең бәкләре, әмирләре арасындагы сугышлар тискәре нәтиҗәләргә китерә. Алтын Урда таркалуга йөз тута. Бу турыда киләсе чыгарылышта тәфсилләбрәк сөйләшербез. Алтын Урда цивилизациясе бабаларыбыз тормышына, яшәешенә үзенең тирән тамырларын җибәрергә өлгерә инде. Татар тарихыннан Алтын Урда чорын алып ташлау мөмкин түгел.